Яратам гаиләне һәм башка туганнарны, күбрәк мин яратам Аллаһ Раббыбызны. Ла илаһа илляллаһ, ла илаһа илляллаһ, Мөхәммәдур Расулуллаһ. Яратам мин туганнарны һәм башка дусларымны, күбрәк мин яратам Пайгамбар Мөхәммәдне. Ла илаһа илляллаһ, ла илаһа илляллаһ, Мөхәммәдур Расулуллаһ. Яратам мин әлифбаны һәм башка китапларны, күбрәк мин яратам Коръән бер китапны. Ла илаһа илляллаһ, ла илаһа илляллаһ, Мөхәммәдур Расулуллаһ. Бәйрәм белән, Рамай! Рәхмәт, Рәмия! Ураза гаете мөбарәк булсын. Дусларым, барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Аллаһ шатлыклы һәм бәхетле тормыш насыйп итсен. Бүген мөселманнар гает намазына мәчеткә баралар. Мәчеткә килүче Аллаһ Тәгаләнең кунагы булып санала. Кунак килсә, аңа игътибар күрсәтәбез, аны сыйлыйбыз. Аллаһ Раббыбыз да 4 бүләк белән бүләкли. Үзенең рәхмәтен иңдерә, күңеленә тынычлык сала. Кыямәт көнендә сират күперен җиңеллек белән үтәргә булыша. Үзенең ризалыгын насыйп итә. Кем мәчетне сөйсә, Аллаһ аны яратыр. Мәчеткә барган һәр адымыбыз өчен савап языла, бер гөнаһ юыла. Җәмәгать белән укылган намаз ялгыз укуга караганда 27 мәртәбә яхшырак. Дусларым, барлык мәчетләрдә дә дин дәресләре укылсын. Коръән хафизләр, галимнәр, дингә өндәүчеләр күбәйсен. Сау булыгыз!